Ең беренче без менә бу режиссер белән Георгий Зурабов белән ханыма куйганда таныштык. Безгә режиссер бик ошады. Шундый матур комедия куеп китте ул. Һәм без аның яңадан килгәнен бик көтеп алабыз һәм көтеп алдык. Җилкәнсезләр ул күптән язылган, күптән куелган комедия. Хәзер инде драма булгач, без яңадан музыкаль бизәлеш ясыйбыз. Музыканы язмадым, без музыкаларны халык көйләреннән сайлап алдык. Әле Фәйзи Бекинин, Исмәгыйль Илалов, алар менә ничек уйныйлар, менә шулай итеп калдырдык, чөнки үзегез беләсез, бу әсәр 20-нче гасырның башында башлана, революция һәм революциядән соң берничә ел. Инде менә шундый зур бөек классикада уйнау ул үзе бер зур бәхет. Давыт инде ул Батырхан кебек ниндидер менә идея туплаган, ниндидер якты киләчәккә омтылган, үзенең максатлары булган кешене тасвирлый дип әйтәсем килә. Һәм инде менә аның идеялары барыбер ул үзенә хыянәт итми, ул үзенә ышанучан булып кала, тугры булып кала үзенең идеяларына, максатларына. Һәм инде менә пьесаның башыннан ахырына кадәр ул шул идея белән яши. Мин Дилбәр образын башкарам. Минем образымны кайчандыр Шәхсәнәм Әсфәндиярова башкарган. Ул актриса белән мин хозурланам, мин аңа карап сокланам. Ул бик матур булган. Мин дә аның кебек матур булып кеше хәтерендә калырга телим. Чөнки бу матур образ, бу татар кызының нинди укымышлы булуын күрсәтә. Ул татар кызның нинди төрле халәткә керергә сәләтлелеген күрсәтә. Бу Георгий Зурабовның безнең театрда икенче эше. Моңа кадәр ханыма булган иде. Анда без масса сәхнәсендә чыккан идек. Ул вакытта теге бик күп эшләп булмады. Бу юлы инде минем монда роль Сахиб Гәрәй роле җилкәнсезләрдә режиссер буларак артистларга иркенлек бирә. Булай эшләми. Кирәген эшли. Кадерле тамашачыларыбыз, театрыбызны сөюче дуслар, инде менә сезне 8 һәм 9 октябрь көннәрендә сезне Кәрим Тинчурин әсәре буенча куелачак Җилкәнсезләр спектакленә сезне көтеп калабыз. Рәхим итегез безгә.